Хөрмәтле тыңлаучыларым, Әлмәт районы Түбән Абдул авылының музейы белән таныштырасым килә. Бу музейга республикадан гына түгел, чит өлкәләрдән кунаклар кайта һәм музей ишеге ябылып тормый. Күрәм, Мәскәү кунагын, безнең авылдашыбыз Равил Әхмәтшин, Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Татарстанның Россия Федерациясендәге тулы вәкаләтле вәкиле. Равил әфәнде дә кайткан. Равил әфәнде, исәнмесез? Хәерле көннәр. Авылга кайттым берничә сәгатькә генә. Бу музейга кермичә мин китмим инде, чөнки бу музей иртә минем әтинең бер туган абыйсы Краеведческий музей имени Халиулла Әхмәтшина. Шуңа күрә бу музейда безнең авылның тарихы, монда халкыбызның тарихы, монда безнең нефтчеләрнең тарихы, монда бик күптән килгән экспонатлар. Шуңа күрә монда килеп, карап, сөйләшеп, музейның җитәкчеләре белән ярдәм иткәнчә ярдәм итеп, аны төзекләндереп, кайтарып бирибез. Музей тарихы безнең башланды инде бу 60нчы елларда, әле без кичкенә мәктәп балалары вакытында, менә минем шул абзый, Хәлил абзый инде беренче үзенең монеталарын табып, шул монеталарны безнең элеккеге мәчет бинасында урнашкан клубта куйган иде, бер кичкенә генә бүлмәдә. Шуннан бу 60нчы еллардан башланган инде. Аннан соң нефтяникларга бик зур рәхмәт. Алар менә бу яңа бинаны төзеп биргәннәргә. Менә бу бина янда безнең монда патриотик эшләр алып барыр өчен монда яңарттык. Менә бу безнең сугышта катнашкан, сугыштан кайтмаган якташларыбызның фамилияларын. Бу һәйкәлне безнең менә берничә авылдашларыбыз бар, бик якын инде. Менә шуларның иң ныклы төплеләре, кемнәр менә бу эшләрне алып баручы Радик Равилов Малаулы инде. Аннан соң Рахимҗан улы Салахов Ильяс. Аннан соң инде безнең менә Дамир әфәнде килеп бара, Гарипов. Менә шундый егетләр булганда, безнең мондый менә бабайлар, экспонат дип әйтегез. Экспонатлар булачак. Теге ягында инде безнең бу современный периодта сугышта катнашканнар өчен куйган һәйкәл техника. Быел Бөек җиңүнең 75 елы. Менә мондый бабайлар, менә мондый малайлар, мондый апалар булмаса, бәлки без сугышны җиңеп тә чыкмаган булыр. Чөнки менә безнең әтиләр, минем әтием сугыш ветераны, 6 ел сугышып кайткан кеше инде. Шакрам бу безнең әни образында, минем абый образында, чөнки минем 38нчы елга абый сугыш баласы елы, минем апа 41нчы елда әти сугышка киткәндә калган. Менә шуларның образы, менә аларны күрәсең дә, ничек аларга да җиңел булмаган, менә соңгы бөртекләрне җыеп безнең сугышчыларга затып, шулай итеп хезмәт иткән кешеләр булар. Шуңа күрә мондый һәйкәлләр һәрбер авылда бундый әйберләр булу. Безнең хәзер укучылар, мәктәп балаларда аның нәрсәгә икән, ник моны куйган икәнен белеп торалар. Шуңа күрә аларның кадерләрен белергә тиеш. Андыйлар хәзер инде әзәеп тә бар, мондый безнең хезмәт ветераннарыбыз сугыш вакытындагы. Шуңа күрә аларның кадерен белеп, матур итеп, аларга хөрмәт итеп яшәргә кирәк. Бөек Ватан сугышыннан соң күп кенә җирләрдә безнең теге локальный сугышлар булды. Күп егетләребез даже современный периодта шунда катнашып, батырлыклар күрсәттеләр. Менә монда безнең авылдашларның фамилиялары, кемнәр Афганистан сугышында булган, кемнәр Чечня, Кавказ регионында сугышканнар. Шуңа күрә аларның да хәтерен белеп торыр өчен, һәрбер яшьләр дә белеп торсын өчен без бу нине куйдык инде, сурәт безнең. Хәзер бит бар кай вакытта кайбер кешеләр әйтәр, хәзер бүтән төрле яшьләр, элек безнеке әйбәт иде, хәзер яшьләр начар дип. Менә мондый егетләр илебезне сакларга хәзер дә әзер, саклыйлар. Менә һәр күп генә соңгы вакытта шул авыр точкаларда, Сириядамы 18-20 яшьлек, 25 яшьлек егетләр шундый батырлыклар эшлиләр анда. Менә шулар белән горурларга тиешбез. Менә бу пушка 37нчы елда сугышты, 37нчы елда пушка сугышта катнашкан. Шакрам моны без алып кайттык авылга Ерак Себердән. Быелда инде бу безнең тегелеке десантный войсканың командующий Россия герой Шамановның бүләге безнең авылга. Ул безгә бүләк итте. Чөнки ярга аңлаткан, менә шундый егетләргә дә куябыз памятник дип. Ул шуңа күрә алар инде безгә бирделәр авылга бүләк. Менә ничек музей матур, хәзер менә матур итеп Татнефтләр ярдәм итте, кыймаларны төзәттек. Хәзер инде перспективада Алла бирсә, музейны тегендә киңәйтергә исәп бар, тагын бер бина истәп. Чөнки экспонатлар бик күп, Мәдинә директор бик күп эш алып бара. Шуңа күрә экспонатларны тагын халыкка күрсәтәсе килә, матур иттереп. Халыкка да рәхмәт, чөнки гел китереп торалар экспонатларны, биреп торалар, яңартып торалар. Менә генә килгән
Шафагат абы Тахаудинов Татнефтен ул үзе дә теге әлбәттә музей ачырга булгач, монда кызыксынып киткән аның концепциясе турында. Вот шуңа күрә музейлар булган җирдә тарих бетмәячәк беркайчан да. Музейга ул яшь балалар да кереп, уллар да кереп искә төшерәләр. Яшьләр кереп, улларның ничек узган тормышларын күз алдына китерәләр. Акыры театр булган җирдә, музей булган җирдә бер вакытта да безнең культурабызда, традицияларда бетмәячәк. Менә бу безнең семья инде Әхмәт шунлар менә монда бөтенесе. Менә минем әти сугыш вакытында ул сугышка киткән менә турыдан әйтермен әле 41 елның 1 июльдә китеп 20 майда 46-да кайткан. Менә бу инде Хәлил абзый безнең сугыш ветераны, бу музейны беренче төзегән кешеләрнең берсе. Әтинең туганнары, минем туганнар, братлар, двоюродныйлар. Менә шул кешеләр безнең сугышта җиңеп кайтып безгә менә бу балалар тудылар сугыштан соң. Сезнең монда ничә кеше бөтенез? Монда бик күп. Әти бу дөньядан киткәндә әтинең 27 аныгы, аларның 17 баласы. Бу музейны оештырган Халилулла Хайрулла улы сезнең әтиемнең бер туган агыйсы. Бер туган агыйсы. Сез бит инде Халилулла абый белән аралашып йөргән кешеләр балачактан шулай. Ул минем балачактан бер наставник булды инде. Иң беренче теге язырга өйрәнгәндә, шигырьләр язып маташты, хикәяләр ул үзе дә яза. Акыры авыл тарихы иң беренче тапкыр мин аның белән утырып инде, аннан соң авыл кешеләр турында хикәяләр язганда анага килеп сорашайык, материаллар бирә торган иде. Чөнки авыл тарихын белүче кешеләрнең иң күп белүче кешеләрнең берсе Халилулла абый инде. Һәм ул менә шушы музейны башлап җибәрде. Иң беренче башлап җибәреп, менә бу дәрәҗәгә китерде. Краеведческий музей булды инде бу. Субханалла, бигрәк зур, бигрәк матур. Монда нинди генә экспонат юк. Монда бүлмәләр бик күп. Шуңа күрә мондагы бүлмәләрдә бөтен период. Мамонт сөякләренә хәдлекләр монда. Безнең Шушма буйларында, безнең тау битләрендә табылган сөякләр. Бу Әлмәт районы җирлегендә. Без тапшыруда эшләгән идек, Равил әфәнде, сез карагансыздыр инде. Хуннар заманыннан калган зиратларда да төшереп җирдек. Монда шуның хәтле эксклюзив экспонатлар, әгәр дә мөмкинлегегез булса, хөрмәтле тамашачылар, килегез Әлмәт районы Төбән Абдул музейын күрергә тырышыгыз. Бу бабайларыбыз безнең без кичкенәдән бирле шулай утырып эшләп утыралар Әбиблә бабай. Әле без кичкенәдән килеп алар белән исәнләшә торган икән. Моны сезнең Халилулла бабай ясамагандыр бит. Үзе ясаган, үз куллары белән. Үз куллары белән. Агачтанмы? Әйе, агачтан. Субханалла. Чабата өреп утыручы бабай, татар бабай. Әбисе дә бар янында. Бик кызыклы монда. Кабыктан эшләнгәнме бу? Ишек кабыктан эшләнгән ишекләр. Авылда хезмәт иткән кешеләр, руководительләр, совхоз, колхоз председательләре, районда эшләгән җитәкчеләр, авылдан чыккан бөтенесе. Сугыш ветераннары, тыл ветераннары, аннан соң менә сугышка киткән ирләр, югалткан монда биләр, гомер буе шулай авылда яшәп хезмәт иткән кешеләр инде. Тарих монда бөтен тарих бар. Сугыш елы балалары. Халилулла абый үзе бит әле картиналарда иҗат итә. Аян картиналары теге бүлектә бар аның картиналары. Татнефтьтә безнең бик күп кенә авылдашлар Татнефть системасында эшлиләр, шуңа күрә аларның монда бик ярдәме зур. Татнефтьтә менә Шафагат абзый, значит, Тахаудинов, значит, Маганов, аларны китеп күп итеп ярдәм итәләр. Бигрәк тә бу өлеше мәктәп балалары өчен бик кызыклы. Чөнки үзебезнең табигать турында, хайваннар турында ул теге дәресләр белән бергә теге чиратлап та монда күрсәтеп алалар, мәктәптә дәресләр алып баралар, биология, зоология. Акыры алар өчен килеп карап китү бик файдалы.
Бу Татарстан җирлегендә яшәүче хайваннар, Татарстан кош-котлармы? җирлеге Башкортстан якларында Халык бу экспонатларны үз куллары белән китерә дип ишеттем мин. балык та китерә, ясыйлар да, сатып та алалар. Тагын монда менә кызыклы 4 мөгезле бәрәннәргә хәтле бар. Карагыз әле. Шапкаткыч. Равил әфәнде, менә сезнең әле 2 ел элек кенә нәселе барның исеме бар дигән китапта чыкты. Бу китапта сезнең гаилә тарихымы, гомумән авыл тарихымы монда? Бу китап нәсел тарихы монда. Бу монда инде иң беренче минем тиягыннан 1595 елдан бирле менә нәселнең минем оныкларым 15-нче нәсел гәрәсекендә. Әни ягыннан эшләнгән. Монда аннан соң бу китапта үзебезнең Ялкабай авыл тарихы бар. Ялкабай Түбән Атыл. Түбән Атбул ягы, Ялкабай Түбән Атбул ягының тарихы бар монда. Аннан соң монда туган тумачалар электән килгән. Шул авылда бу нигә саҗарыга кергән күп кешеләрнең менә монда күбесенең бар фотографиялар, алар турында информация да бар инде. Шакыра ул кызыклы гына булып чыкты. 500 экземпляр мин аны тараттым бөтен туганнарга и авылдагы кешеләргә. Шакыра менә бу китапны чыгаргач инде менә бик приятно. Авылда кайбер иптәшләр шундый китапларны нәсел саҗарларын өйрәнә башладылар һәм шундый китаплар күренә башлады. Алар кирәк, чөнки бу музейда бит әйтәм инде монда тарих дип. Менә шундый китаплар булса, безнең булачак нәселләр беленеп торачак, булачак балаларыбыз, оныкларыбыз бәребер үзенең ярак бабаларын белеп торсалар әйбәт булыр. Мин монда таптым үземнең менә беренче авыл тарихын өйрәнгәндә, менә минем 1595-тән аннан соң менә бу минем 1743 елда минем нәселем күчеп килгәннәр, оказывается, Дрожжановский районнан Кечешин авылыннан. Шуңа күрә минем нәсел башлана Дрожжанов якларыннан. Шуңа күрә авылда бу тарихта монда бик күп кенә шундый кызыклы әйберләр бар. Шуңа күрә мин үземнең бабайларны Мукай бабай менә ул 1700 ел туган. Менә шуннан соң инде минем тормыш башлана менә хәзергесе Ялкабай төбәгендә. Аңынча Кечешинны Дрожжанов районнары. Шуңа күрә аннан соң бу ел җиңүнең 75-нче елы Биек җиңүнең. Безнең бит авылда менә әйтеп киттек инде, монда бик күп авылдашлар сугышта катнашканнар, кемдер әйдән кайтмаганнар. Менә минем әти 1 июль 41-дә китеп, 20 май 46-да сугышта әйдәп кайткан, Аллаһка шөкер. Бәребер менә әти күптән юк. Әтинең юлга узган юлларын, ул минем әтинең генә юлды, бу һәрбер совет солдатының сугыш вакытында узган юллары. Һәрберсенең судьбасы бер үк булган тормышы. Шуңа күрә менә мин военный архивларда эзләп таптым, әтинең бу бөтен сугыш юлларын узган, 5 елны узган ул сугыш вакытында. Һәм кая җиңүне каршы алган документларны алып, шуларны өйрәнеп, менә хәзер инде беләм, әти нинди генә авыр юллар узып, бу биек җиңүне китергән. Бу фамилиясе старшина медслужбы Ахметшин Калимулла Хайруллович. Һәрбер менә бу ветеран бу фамилияне үзенә алырга мөмкин. Чөнки һәрберсенең юлы шундый авырлы, зур киртәләр узып, раненалар алып узган юл. Шуңа күрә бу җиңүне китерү, менә шундый авылдан чыккан старшиналар, сержантлар безгә бу җиңүне китергәннәр. Монда бар приказлар, нинди халыкта патриотизм көчле булган, менә монда инде приказ 6 ноябрь 44 елда. Бу приказны укыганнар окопта. Менә шунда окопта укып инде нинди генә монда биек сүзләр, һәрберсен патриотик сүзләр менә монда. Враг еще не добит. Страха перед раненый зверь может пойти на любую авантюру. Задача каждого бойца-командира нашей части – быть бдительным, крепить военную дисциплину и повышать боевую готовность. За отличную дисциплину, успех боевой политической подготовки, бережное умелое обращение с огнем, техника, объявляй благодарность. Нам да башлана там, нам да капитан медицинской службы Мустафин. Был Мансур Хасанович Мустафин, Казанда туебесеп, военврач, аннан соң біз аны эзләп таптык. 80-нче елларда уже полковник, профессор. И менә монда бар
старшина санинструктору, старшина медслужба Ахметшина. Мына бу приказларны укыганнан соң, әлбәттә, күз алдына китерәсең, нинди авыр чорда да шул приказларны алганнан соң нинди зур патриотический дух белән кешеләр сугышканнар. Менә шуңа күрә бер тәртиптә булган иде. Менә монда ачып карыйсың, вакытында менә бу нидән ведомстволар январь 40 ел. Менә монда язылган. Ахметшин Калимулла 187 сумда 50 тиен акча алган. Аның әтинең куйган куллары менә монда. Һәрбер солдат, һәрбер офицер вакытында акча да биргәннәр, даже кайсылары шул акчаларының үзенең авылда, шәһәрдә яшәүче туганнарына җибәрә алганнар. Әтисе ди торган шулай дип. Монда аның ничек андан сугыштан соң Одессага җибәргәннәр, Одессада медицинская школа создав иткәннәр. Менә инде әтинең 2 бала, аннан соң алган бала тагын Зәйнәп апа. Шуңа күрә инде ул аннан соң демобилизация 46 елда кайтып киткән. Менә монда демобилизован 20 мая 46 года. Сезнең әтиегез кайчан вафат булды? Әти 99 елда вафат булды. Кызганыч, әнигез дә инде бакыйга күчте шулай. 94 елда. Сезнең авыл белән бәйли, сезнең монда туганнарыгыз яши шулай. Монда минем 2 туган балалары яши, 1 туган абыем монда яши итеп йортта. Шуңа күрә менә нигез саклангач, без монда елына 4 тапкыр кайтабыз. Чөнки кайтып, менә мин бүген Казаннан, Мәскәүдән кайтып Казанда, Казаннан монда кайттым. 3 сәгатькә зияраттарга барып, дуга кылып, зияраттыны күреп, әтиләргә алар мине күрәләр, семья белән кайтып, һәр кирәдән китәбез. Менә әйтәләр инде, каягына китсә дә, теге язмыш каягына кешене җибәрсә дә, туган җир тарта һәм эзелергә тиеш түгел нәсел җепләре диләр. Менә ул бездә татарларда, мин горурланып әйтәм, без бәребер бездә улай бер теге ата-бабадан килгән туган җиргә мәхәббәт, туган җиргә без ничек бөртек без сыенабыз. Менә Сабантуй вакытында бит кайтабыз, менә күрәсең инде төп йортларда юк, кешеләрнең кайсыларның, авылдашларның илләрендә сатылган. Бәребер кайтып, менә шул Сабантуйда күренеп, күршелеккә күршеләрен күреп, кемнеңгәдер садакалар биреп, зиярәткә менәләр, кешенең бәребер каны тарта. Менә безнең бик шәхес бар иде, бик композитор, дирижер Фуат Шакирович Мансуров. Ул 10 телдә сөйләшкән, 42 ел Мәскәүдә зур театрда дирижер булган, и күп илләргә чакырганнар аны. Ул бер илгә китмичә әйтә торган булган. Мин китәмим, чөнки минем туган җирем мине кан тарта дип. Шуңа күрә менә кан тартканда без бер кая да китәмибез. Без бәребер әйләнеп кайтабыз шул җирләр безгә, үз халкыбыз янына. Менә мин бүген урамдан барам, таныш әбиләр күренә, таныш абзыйлар күренә. И шул заряд алып аласың да инде тагын мотор итеп эшлисең, бер 3 ай узгач тешләр керә башлый. Ниндидер киткән кешеләр дә төшкә күренә, туганнар да, аннан соң тагын кире кайтасың да, тагын китәсең, тагын инде заряд аласың. Бу безнең как аккумулятор шикелле туган җир. Заряд алдың, киттең, кирдән кайттың. Татар мәктәбендә укып, татар филологиясын бетергән кеше буларак, шундый зур дәрәҗәләргә ирешкән кеше. Менә туган телдә укып, зур дәрәҗәгә ирешеп була бит инде. Менә кайберсе курка баласын татарча өйрәтергә, урысча сөйләшәләр иде. Менә шундый гаиләләргә сез нинди фикер әйтер идегез? Беренчедән, туган телне саклый ала туган йорт, әти-әни. Иң беренче, әлбәттә, өйдә татарча сөйләшеп, балаларына культурабызны, традициябызны, чын үзебезнең ана телендә өйрәтсәк, баланың теле сакланып калачак обязательно. Ул мәктәптә инде ул чит телләрдә өйрәнергә кирәк, урыс телендә дә, инглиз телендә дә, бүтән телләрдә дә. Үз телеңне белсәң, бүтән телләрне өйрәнү җиңелрәк. Шуңа күрә куркырга кирәк түгел, татарча сөйләп, татарча укып, мин зур уку йортларына кермәм дип. Менә бөтенебез битердек, татар телендә дә укыдык, авылда да укыдык. Әле безнең вакытта рус теле ул как иностранный язык сыман дия. Бәрі университетка кердек, менә безнең авылда күпме танылган кешеләр авылдан чыгып, матур итеп зур урыннарда эшләделәр, зур кешеләр булдылар. Тел, татар телендә генә уку берсенә дә киртә булмады. Шуңа күрә куркмагыз, өйрәнегез, укыгыз.
башыгыз эшләсә, тәртибегез булса, бернинди преграда юк. Менә элек бит инде без бары бер заманнар, менә 77 елда университетка кергәндә, biz ике татар баласы трамвайда сөйләшкәндә татарча әйтәләр иде. На каком-то белмәс языке разговаривать дип. Казан шәһәренең, безнең Татарстан ССРның уртасында әйтәләр иде. Ниндер чаплашкаларда дигән бар. Хәзер менә мин Мәскәүдә 20 ел яшим. Безнең балаларыбыз Мәскәүнең уртасында иң матур вузларда татарча сөйләшәләр. Менә мисал итеп әйтәсем килә, 16 вузда татар яшьләренең җәмгыятьләре төзелгән. Бу МГИМО, Институт международных отношений, Московский государственный университет. Бөтенесендә татар балаларының землячествосы бар. Алар матур итеп үзебезнең йолалар буенча концертлар куялар, анда эшпишмәк бәйрәмнәре уздыралар, кичкенә сабантуйлар уздыралар. Беркем дә аларны гаепламый, чөнки алар бигрәк тә бүтән милләт кешеләре аларга горурланып кала. Ничек сез үз телегездә матур итеп сөйләшәсез дип. Менә Мәскәүдә уза безнең ел саен сабантуй 300 мең кеше килә сабантуйга. 300 мең кеше, значит, үзе омтыла үзенең традициясын белергә, сакларга. Кеше омтыла үзенең дуслары белән очрашырга. Шуңа күрә хәзер наоборот китте шундый замана, омтылыш күбрәк белергә. Мәскәүдә гастроль, Татар Камал театрының гастрольләре Мәскәүдә 2 елга бер тапкыр уза, халык сорыйлар, зинһар өчен һәр елны килегез дип. 10 көн буе полный аншлаг татар театрлары уза. Күпме татар концертлары, берсе дә оялмый мин татар дип әйтергә, берсе дә оялмый концертка килергә. Наоборот, һәр стал быть модным татарин, шулай дип әйтәсе килә инде. Шуңа күрә бөтенесе әйбәт, кайгырга кирәк түгел. Минем әйткән сүзләрем бар. Только демагоглар, пессимистлар гына әйтергә может. Тел бетә, бу бетә, традиция бетә, бернәрсә дә бетми. Үзебез саклый белсәк, үзебез оялмасак, үз халкыбыздан, үз динебездән, үз традициялардан бер кайчан да бетмәячәк. Аның өчен тырышырга кирәк. Аның өчен бергәләшеп күтәрергә. Китапларыбыз чыгып тора, газетларыбыз чыгып тора. Мәскәү шәһәрендә Татарский мир дигән газет чыга. Ул абсолютно күп тираж белән күп мәскәүләр шуны укыйлар. Ну бит кызганыч, хәзер мәктәпләрдә татар телен укымыйлар. Ну, опять ссылка бар, теге безнең методика булмаган икән, бу булмаган икән. Ул безнең вакытта да шул методика иде. Ну, укырга бит инде ул ата-анадан, менә кем запрещает баласын татар телендә укытырга мәктәптә, татар классы. Заявлениесе бар, укысыннар, беркем аны запрещать итмәй. Менә Мәскәүдә эш янагым, эшсез татарча беләләр. Малайның шулай чит илләр буенча эшләгәч, ул Дубайда да яшиләр, Франциядә яшиләр. Бит эш бала да татарча белә, чөнки өйдә татарча сөйләшәләр. Казанда 13 көн минем Василия, ул иң чиста татар телендә сөйләшә, 2нче класс баласы. Җырлый да белә, пианино уйный белә, но өйдә чөнки татарча сөйләшәбез. Әйе, менә мин күп йөрим һәм шунда күрәм, аныклары белән әбиләре, бабайлары урысча белмәсә дә вата җимерә, урысча сөйләшәләр. Менә мин шуны аңламыйм. Безнең үзебездән тора. Без бөтенләй үзебездән тора. Рәхмәт сезгә. Эшегездә уңышлы, рәхмәт сезгә. Рәхмәт.